Тапшыруыбызның чираттагы котлау сәламен без Сызрань шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 22 яшьлек матур туган көнен батыр егет Марат Ринат улы Алмакаев каршылый. Күркәм гомер тантанасы белән ихластан әбиләре Флора Сабировна һәм Равиля Абдулалимовна, әтисе Ринат Адгамович, әнисе Алсу Исмаиловна, сеңлесе Динара котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөекле улыбыз бала чактан ук син бик эшчән, тырыш булып үстең. Әтиең белән тырып синең тырышлыгыңа таң кала идек. Башлаган эшеңне ничек кенә авыр булмасын, һәр вакыт азагына кадәр җиткереп эшләдең. Без сине нәсел дәвамчыбыз итеп тә, картлыгыбызда ышанычлы терәк итеп тә тәрбияләдек. Бүген Аллага шөкер син бар хыялларыбызны чынга ашырып киләсең. Бары 22 яшеңә генә булуга карамастан, синдә исәпсез сабырлык, тыйнаклык, тырышлык һәм тормыш тәҗрибәсе тупланган. Бер генә көндә син йөзебезгә кызыллык китергәнең юк әле. Үстергәндә сине артык назламадык балабыз. Егет ул дип, көчле булсын, бүген дә без торабыз. Ата-ананың бәхете ул тәртипле балалар. Менә хәзер үрнәк инде алар бездән алалар. Мең рәхмәт газиз улым, тыныч тормышым өчен. Бирсен Раббым тик шатлыгын, яшәргә бәхет көчен. Маратыбыз безнең киң күңеллелеге, аз сүзле, тик төпле эшле булуы белән аерылып тора. Ул һәр вакыт ярдәм итәргә ашыга. Аның кулларыннан гөлләр коела. Хәленнән килмәгән эше дә юк. Туганлыкның кадерен нык аңлый ул. Әбиләрен хөрмәт итеп, сеңлесен яклап, саклап яши. Аңа күңеленә күрә көнен дә Раббым насыплар кылсын. Бар эшендә уңышлар юлдаш булсын. Киләчәктә чын мәхәббәтен очратып, сөеп яшәсен. Без дә синең бар казанышларыңа тик шатланып яшиек, балакайыбыз. Бер туган абый-сеңелләр дөнья куып яшиләр. Кай вакытта бик күпләре кадерләрен белмиләр. Шөкер Алла, әти-әни безгә тәрбия биргән. Бу абыең, бу сеңелең диеп бик нык сеңдергән. Шуңадырла йөрәк түрен сез аласыз якыннар. Бүген менә котларга дип кырдык матур табыннар. Кадерле без, гомерләрең узсын матур җырлардай. Бәхетле бул, матур яшә, бар кеше сыкланырдай. Кадерле Марат, якыннарыгызның матур теләкләренә дә чын күңелдән кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Егет идем, иллене куып барам.
dostları da